Бұрын заманда, әкиятнең соңында сөйләп китим әле сезгә Данир Сарык турында. Елда айлар күп булса да, туган ул нәкъ февральда. Бик тулы түгелдер бәлки туганга шушы айда. Үсеп буйга җиткәч тә ул тугры калган холкына, һәр чак бию яңа җырлар тәкъдим иткән халкына. Жарар. Дурак булса да дурак булыр икән бу Сарык. Әйдә, биегендә кушылык. Без Зәйләр белән Зөфәр. Мин Илһам Шакиров булам. Мин Йылан Зөлфия кая явитем. Тәрімкәйдә яшәгән ул хайваннар белән бергә, кайберләре яратканнар, тик күпләре күрә алмаганнар бердә. Һәр чак бездән көлә диеп, аны килеп тотканнар, 7 кат тиресен тунап, йоннарын йолкыганнар. Әнә кара нәрсә, нишләгән? Жарар. Нишләгән бу Сарык тагын? Шәп-шәдә. Күрсәтәм буны. Алла, кит инде монда нәрсә булганын әстрәп уф Ходаем, Аллам сакласын. Данир Сарыкның бәхетенә каршы таң аткан һәм таң бәттәрәе белән бергә кичә бик каты салган салават үтеп барган. Так, что за выкидыш? Кабзал син, эй. Мин Сарык Данир булам. Просто мин үзем җырларга яратам, бик каты матур итеп биим, менә шулай иттереп. Артистлардан көлә идем. Артистлар җыелдылар да, мине Хәмдүнә белән Бәширә кастрюльга тыгып куйдылар да, шапыр-шупыр кайнаттылар да, бөтенесе җырдарымны йолкыдылар да, и чыгарып ыргыттылар. Әсикә буласың абый, карап торам да, йөзең таныш, танып китә алмыйм, исемә төшерә алмыйм. Тихо. Ты что, меня танымыйсың әллә? Мен үзем Аю Салават, братан. Но катыгына салсам, кроликка ошаган олень булам. Слушай, синең дә кыяфәтең бигрәк хәшәрәт. Булай йөрмәк шикелдереп. Син борчылма юкка, все нормаль бит. Яшьтә мине беләм диерсең. Мин кәшси кебек бий алмыйм, җырлыйскә, бер җырлыйга рәхәтләр. От души. Үтә айлар, көтә зәйләр, суларда yüz алмыйм, hey! Урсалтауда карлар яуган. Бәдә белеп китәсең, шап, аны көтмәне төшеп китәсең, эй! Тормышай барайы Сарык, бер беләсең, бер төшәсең, главный бәшә карьера чыгып китмәскә кирәк. Эй! Берәсең төшәсең, берәсең давай. Әйдәйді, кая бирер аягыңны. Әйбәтләп, вот так. Опа. Allah тапшырдык, бисмиллахиррахманиррахим. Давай, оп, раскачка, буксуй, әйдәйді Ходаем. Давай. Ана китте, әйбәт. Жыра, вот. İmləşay atla, alğa, türröt. Все, давай. Шундарыгы үстермеші сәхнәгә чыга күрмә. Девизы бер булган аның атларга һәр чак алга, ә Сарыкның дошманнары берәр җайы килеп чыкса, мөмкин кадәр тырышканнар аны кыркып атырга. И Ходаем, таң кыркып аттылар инде. Жарар. Мин яшим, иҗат итәмен. Булганда тугры халкым, рәхмәтлемен сез булганга, кадерле тамашачым. Айлар көтә зәйләр, суларда yüz. Замной вперед. Ходаем, каяп бара инде бу Сарык тагын. Шул дурак артыннан бездә ияреп йөрибез бит инде. Ходаем, Аллам сакласын, тагын нәрсә